Тәғәри дә тәғәри алға ғымыр дип исемләнгән арымас-талмас тәғәрмәш. Аны бер мәлгә дә туктатып торып булмый. Инде яңа гына яшәргә тотынам дип уйланып куйганда, артыңа борылып карасаң, никадәр киң булып сузылган, узган гомер юлларың. Бүген бу хакта безнең өчен бик кадерле булган кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез Хәмитов Дамир Исхак улы да уйланып куячак. Чөнки нәкъ бүген 15 декабрь көнне ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап сезнең тапшыру аркылы аңа җылы теләкләребезне без, яраткан тормыш иптәше Рима, улы Динар, килене Динара, кайнанасы Сания Ислямовна Азизова җиткерергә ашыгабыз. Алтыным минем 1966 елның 15 декабрендә Хәмитовлар гаиләсе Исхак Закирович һәм Зәйтүнә Юсуповнаның беренче көтеп алынган балалары булып якты дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлап, Иске Кулаткасы ПТУсында белем ала. 1985 елдан 1987 елга кадәр Ирак Германия илендә намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайта. Инде 1988 елдан алып, Сызрань шәһәренең йөк ташу автокомбинатында йөк йөртүче машинада шофер булып хезмәт итә башлый. Үзе сайлаган һөнәргә тугрылыклык алып, бүгенге көнгә кадәр шушында эшләп килә. Россиянең кайсы төбәгендә генә булмады икән инде ул. Мурманск шәһәреннән алып, Улан-Удыга кадәр йөреп кайтты. Аның белән бергә без дә илебезнең күп шәһәрләрен күрә алдык. Техника яратуы аның улына да, Динарына да күчте. Ул да әтисе сыман машинаны яратып йөртә һәм өйрәткән бар нәрсәсе өчен, тәҗрибәсе белән бүлешкәне өчен рәхмәтләр укый. Миңа килгәндә үземне чын бәхетле хатын-кызлардан саныйм. Чөнки үз гомеремдә чын ир-ат очрата алдым мин. Ул минем иң якын һәм иң кадерле кешем. Ышанычлы, тугрылыклы, гадел, яраткан һәм яратылган алтыным ул. 33 ел инде әкияттәгедәй бәхет кичәм. Мәхәббәт утында дөрләп янам, яшәвемнән мәгънә күрәм. Сиңа мәхәббәт хакында сөйләүләре соң дисеңдер. Соң түгел. Мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Матур юбилееңдә Алладан тигез гомер сорыйм икебезгә. Шушылай балалар бәхетенә куанып, әле тагын озак еллар яшигәле. Рәхмәт сиңа матур гомерем, тулы өем өчен. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур юбилеең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң нык таянычың булсын. Мин сине бик яратам һәм куйган бар максатларыңны да бер киртәсез җиңеллек белән ирешергә насыйплар кылсын дип телим. Зур бүләкне көтәм бер Ходайдан. Бирсен иде аны ул сиңа. Озын гомер, саулык, сәламәтлек юлдаш булсын иде юлымда. Тигезлектән бер үк айырмасын, хөрмәтемнең уты сүнмәсен. Яшәү дәверендә кайгы хәсрәт бер үк Аллам ялгыш бирмәсен. Бала бәхете, балам мәрхәмәте тормышымны зинһар бизәсен. Тынычлыкта яшәү насыйп булсын, авырлыклар йөрәк сизмәсен. Бу дөньяда безнең якты күңелле, минем өчен һәр чак борчылып яшәүче әтием. Кабатланмас юбилеең котлы булсын. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсем килә. Син минем өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Әнием белән мине кадерләп үстердегез, белемле булырга, шәхси тормышка аяк басарга булыштыгыз. Эшләгән изгелекләреңнең меңе белән кире кайтуын телибез. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Котлы булсын юбилеең әткәебез, тигез булсын тормыш юлыгыз. Йөрәктәге кайнар хисләр белән иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Кадерле киявем, бүген синең матур тантанаң өйгә шакып кирде. 55 яшь, ул иратлар өчен әле күп түгел. Киресенчә, яшеннәрдә яшнәп, дөрләп, юанып яшәр гомер мәлегенә. Син миңа беренче көннәрдән үк алып, үз улым шикелле бик якын булдың. Тормышың төрле көннәре бар иде. Бер кайчан начар сүз, яман күз белән карамадың. Менә хәзер дә, улыгаеп җиткән көнемдә, син һәм кызым нык терәгемә әверелдегез. Авырсынмыйча, уфтанмыйча тәрбиялисез. Аналар рәхмәте укып, чын күңелдән теләк телим.
саулыклы бул, исән булсаң калганы булыр Алла теләсә. Кияв диеп сине атыйм мин, улым диеп дәшәм сөенеп, бер кайчан да яшәмәсә идең балакаем алда көенеп. Теләгем бер, парлы канат кагып, 100 яшеңә кадәр бар әле. Юбилеең шатлык тулы булган, күз тимәслек матур тормыш мәле. Менә шундый җылы, олы мәхәббәт белән сугарылган теләкләрне сезгә Дамир Исхакович якыннарыгыз җиткерәләр. Аларның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегездә бәхет шатлыкта үтсен. Алдагы җырыбыз сезнең юбилеегыз көнен тагын да матурлап җибәрсен иде. Nazlı sözlerinden akıllımdan yazama күрәмесең. Ярсу йөрәгемне, тормыш елларымны, бар дөньямны нурга күмәсең. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Dünya матур ямеле, син булганга җаным, сине генә өзелеп сөйгәнгә. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерле. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерне. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. güzelim матурым, Көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Алда килгән котлау сәламе бездә нәкъ Хаметов Дамир Исхак улы хөрмәтенә яңгыраячак. Бу юлы мәркәзебез Казан шәһәреннән балдызыгыз Рита Гилмановна, бажагыз Марат Вильданович балалары белән үз теләкләрен юллыйлар. 33 ел элек, әле үзем дә бик яшь кыз бала булган чагымда, безнең гаиләбезгә абыем шикелле якын булган кешебез җизнәм килеп керде. Бәлки ул чак бердән-бер кадерле апамны алып китүе күңелемдә моңсу һәм тирән эз дә калдыргандыр. Әмма еллар узган саен җизнәм минем өчен иң кадерле һәм якын кешемә әверелде. Апам белән аларның гаиләсен мин һәрвакыт үрнәккә куярлык гаилә дип әйтәм. Шулай булмыйча, дистәләгән еллар бер-берсе өчен олы терәк һәм кирәк булып, бер авыздан кулга-кул тотынып атлап барулары гына ни торасы.
Гомердә җизнәмнең апама әшәке сүз түгел, хәтта тавыш күтәреп дәшкәнен дә ишетмәдем мин. Шулкадәр сабыр, тыйнак, гадел, тырыш үзе. Гаиләм дип, бар җанында кызганмаган кеше буларак ул көне-төне намуслы килеш хезмәт куйды. Уллары Динарны чын ир-ат итеп тәрбияләп үстереп, укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Аралар ерак булса да, мин һәрвакыт алар белән тыгыз элемтәдә. Әйтергә кирәк, бар зар моңымны, эш серемне мин җизнәмә күрекмичә сөйли алам. Аның белән рәхәтләнеп сөйләшеп утырам да, авыр булган күңел багажын бушаткандай сулап куям. Ул һәр чак тыңлый, аңлый, алтынга тиң булган киңәшен дә кызганмыйча бирә. Сыкланам да, горурланам да аның белән. Инде озак еллар алар апа белән әнине дә үзләре белән бергә яшәтәләр. Җәен авылга кайтаралар, көз җиткәч янәдән үзләренә алалар. Алар алдында түбән генә башымны иеп, әнине тәрбияләгәннәре өчен дә олы рәхмәт укыйм. Раббым, әниләр аяк астында булган җәннәт сезгә дә насыйплар булсын. Йөргән ерак юлларымда әнинең һәм минем дә укыган дугаларым фәрештәләр канаты астында саклап йөргәндә йөртсен иде. Жизни, апайым белән һәрвакыт миңа ярдәм итеп торуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Кайгымда да, шатлыгымда да сез беренчеләр. Бу алда да шулай булсын. Гаиләләр белән аралашып, туганлыкның кадерен саклап яшигәле. Кадерле баҗам, сөекле җизнәм, ихластан котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Теләгебез бер генә саулык, исәнлек. Үлфәт мәхәббәт белән, оныклар бәхете татып, алдыда парлы канат кагып матур гомер кичегез. Юбилейлар күп иттереп көтсен сине алда. Без сине яратып хөрмәт итәбез. Котлы булсын кадерлебез, бишлеле туган көнең. Шат килеш, бары елмаеп дөньяга туган көнең. Бәхетләрең артып торсын, ташсын уңыш, шатлыгың, калкып торсын һәр вакытта кесәңдәге байлыгың. Кешелеклелек сыйфатларың югалтма син алда да. Һәр вакыт Тәңреңә таян, күп бит диләр Аллада. Безнең барын онытмыйча яшәле гомер буе. Насып булсын каршыларга бергәләп бриллиант туе. Юбилейда бар теләкләр бер бәйләмгә бәйләдек. Исән генә була күрсен дигән теләк теләдек. Хөрмәтле Дамир Исхакович, Казан шәһәреннән юллаган матур җырны да сезнең өчен яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа Ходаемның язмышымның бүләге. Гомерлеккә сөйгән ярым, ышанычлы терәгем. Сулмасын сөюгәлебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе кермәсен. Сулмасын сөюгәлебез, сагыш җилләре yatlар сүзе кермәсен. Гомеркәйләр матур үтә, парлашып усаңгына. Сүрелмисе юялыкны яратып